тамашачыларым! Туган тел телеканалы сер дип кенә тапшыру. Ел җыры 2023-24 концертының икенче бүлеген, димәк инде мин дә сезгә үземнең тапшыруымның икенче бүлеген эшләргә керештем. Шуңа күрә әйдәгез, матур итеп ял сәгатьләрен бергә уздырыйк, дусларым. Чагым үтәр дип уйламадым. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, Татарстан Республикасының халык артисты Илсаф. Хәерле кичләр. Бик дөрес, хәерле кичләр. Хәерле кич, Уфа. Хәерле кич, әйе. Э, барчагызга да хәерле сәгатьтә дип әйтик инде. Бүгенге безнең шушындый матур э, ел җыры проектында күрүебезгә бик шатбыз. Ә менә 2023, 2024 ел җыры проекты, дөресрәк әйтсәк, әйме, бүгенге концертның исемен сезнең өчен иң үтемле, иң отышлы җырыгыз бу елны нинди булды? Менә 2023, 2024 елларын алсак. 24-тә алай дип уйламадым дигән җыр. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Менә шушы җыр. Искиткеч. Һәм үзегезнең дә күңелегезгә иң ятышлы җырларның берсе дип тойдым мин. Э, инде бу, бу инде бераз җиңелрәк җыр. Мин күбрәк сузып, моңлырак җырларны яратам, ләкин бу очракта менә ничек дип әйтим инде, э, замана таләпләренә туры килә, килә торган дип әйтсәм дә, ялгыш булмас. Шундый җыр. Нәкъ шул замана таләпләре турында сөйләшеп китәсе килгән иде. Э, Илсаф абый, сез бит инде иҗатта хәзер ничә ел? Э, шактый инде. Шактый. 30 ел. Шактый 30 ел. Әйе, әйе. Ничектер элек салмаграк җырлар белән халыкның мәхәббәтен яулап алырга җиңел булса, хәзерге заманда инде башкачарак, шулай бит. Сез шушы замана таләпләре белән күңелегезнең халәте туры киләме? Э, бик үк туры килә дип әйтмәс идем. Мин барыбер дә шул моңлы, сузыбрак җырлый торган җырларга кырылган кеше мин. Ритмлы ниндидер шулай җитез. Кырылган малай. Э, шуңа күрә иң беренче җырларым да минем инде менә тәрәзәләр әни күзләре, алмалы йорт, анда әбиләр чуагы, менә шушындый җырлар иде. Кайталар кыр казлары, моңлырак җырлар. Э, ну, хәзер төрлесе бар. Кызу җырлар да бар, моңлы җырлар да бар. Хәзер бит инде бик шундый трендта, модада дип әйтер идем, әйме, элекке җырларны яңартып, шундый чыгару, аранжировкаларны үзгәртеп. Сезнең андый планнарыгыз, уйларыгыз юкмы? Андый планнарым менә сөйләшеп тордык та әле музыкантлар белән, үземнең э, дус-ишләрем белән, әйме. Э, алар әйтә, Илсаф абый, сиңа нәрсәгә яңа җырлар эзләргә кирәк? Синең элеккеге җырларың бит инде иң беренче җырларың, әйтеп үттем бит менә, алар бит инде барсы да ретро. Яңадан аларны менә синең туган көндә Зифа Нагаева э, җыры шулкадәр бик популяр булган иде. Аларны яңартып, әйдәгез шуларны эшлибез диләр. Менә кайталар кыркызлар, игезәкләр җыры булсын әйме. Аннан соң Ходай миңа сине яраткан шушы җырларны яңартып халыкка тәкъдим итәргә исәбебез бар. Яшә күңелемдә, яшә йөрәгемдә, яшә сөю булып, тормыш күкләремдә. Әле бит әле бик тәмле итеп ашарга да әзерли башладың. Илнат, бу синең Мин күптәннән пешерәм, просто интернет челтәрләренә чыгармыйдыр. И э, кызык булып китә, чыгарып кара. Башта бәлешне чыгардык, аннан соң Өчпочмаклар һәм башка-башка әйберләр. Кунакка кил, кстати. Яра, мин барырмын. Күренеп тора инде, бик чынлап та тәмле итеп пешерәсең. Бу синең теге әти-әниңнән бирелгән, күчелгән сәләтме? Үзең Бу тормыш тәҗрибәседер инде. Илнат Фархуллин безнең бик яраткан җырчыларыбызның һәм Туган тел проектларының шундый тәмле, затлы көтеп алынган кунагы. Зур рәхмәт. Ничек бар шулай инде костюмнар белән? Без юлга кузгалабыз, яме? Без сезгә имин, хәерле юллар телибез биючеләрегезгә, үзегезгә, оештыручыларга. Көтеп калабыз Уфада сезне, Башкортстанда. Илнат Фархуллин! Һәм инде мин дә теге Илнатны күбәләкләрдәй беләсезме, теге пока дип шайтып озатып куясым килде. Әйе, дуслар, мин инде сезгә вәгъдә иткәнчә, залда, сәхнәдә, сәхнә артында һәм инде безнең фойебызда бөтен эксклюзив кадрларны күрсәтеп барам, дусларым. Шуңа күрә сер дип кенә тапшыруы сезнең өчен чын күңелдән һәрвакыт эшләнелә. Минем тарафтан. Карлар булып яудым, ташу булып актым, мин яраттым бары тик сине. Ел җыры 2023-24 тантанасы матур итеп шаулап гөрләп инде дәвам итә. Безнең зәвыклы матур кунакларыбыз, ул инде Гүзәлия һәм Артур Минһаҗев шундый матур э, үзләренең аерым чыгышлары һәм инде дуэтлары белән дә халыкны куандырдылар. Уфа сезнең дуэтны, нәкъ тә дуэтны ничек кабул итте, ничек үзегез тойдыгыз, кичердегез? Шундый кайнар кабул иттеләр. Беләсезме, менә нәрсәне аңладым. Алар менә белеп килгәннәр, әзерләнеп килгәннәр, безнең җырны тыңларга кушылып җырлап утыралар. Шул хәтле күңелгә рәхәт булды инде ул. Шул хәтле алкышлар күп, күп булды. Менә прям бомбический. Артур, сездә нинди хисләр? Хисләрем бик көчле. Уфа тамашачы ул, дөрестән дә, менә, әлбәттә, шулкадәр җырларны матур итеп кабул итә, шулкадәр җылы итеп кабул итә. Һәм артистларга инде, гомумән, менә безгә рәхәт иде сәхнәдән китәсе килмәде безнең. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә дә шушыны, ул бит инде сезнең теге, сез нәрсә бүләк итәсез, шуны кире кайтаваз итеп, э, тамашачылардан алдыгыз дип тә әйтергә кирәк. Димәк, сез шундый матур сыйфатлы җыр башкардыгыз. Бүген җыр бәйрәме бит инде, әйме? Җырлар турында күбрәк сөйләшәсе килә. Гүзәлия, менә сез бит инде композитор да буларак, әйме? Үзегез беләсезме, бүгенгесе көндә э, сезнең гомумән күңел дәфтәрегездә, э, тәҗрибәгездә ничә җыр сезнең тарафтан иҗат ителгән? Бүгенге көндә инде 3000гә якын җыр. Әйе, мин җырлар язам. Э, менә бит әле безнең Артур да җырлар яза бит, бик матур җырлар яза. Мин генә автор түгел, бу дуэтта без икебез дә автор. Артурга да хәзер инде киләсе сораулар. 3000гә якын дип э, без ишетеп киттек Гүзәлиянең җырлары. Артур, ә сезнең саны күпме икән иҗат иткән җырларыгызның? Минем саны 3000 түгел, конечно. Бер 50-гә якын. 50-гә якын. 50-гә якын. Ярый әле киләчәктә тагын артуын телибез. Ә нәрсә булырга тиеш сезнең тормышыгызда? Э, нинди вакыйгалар, нинди күңел халәте, табигатьнең нинди халәте Артур Минһаҗев матур җыр иҗат итсен өчен? Беләсезме, э, гомумән кирәк халык белән, тамашачы белән, яраткан кешеләрем белән менә һәрбер вакытын, минутын, секундын тәмен белеп яшәргә кирәк. Шул вакытта җырлар да туа, шул вакытта аралашасы да килә, шул вакытта җырласы да килә һәм Гүзәлия белән без матурдан-матур җырлар иҗат итербез дип ышанып калам. Ә ул сезнең менә җиңел килеп чыгамы? Әллә инде менә буламы шундый мизгелләр? Менә җыр кирәк, яңа дуэт кирәк. Ну, юк, килми көе, сүзе килми, тумый ул. Ә, ничек менә ул җиңел генә киләме, әллә инде уйламаган? Түгел, безнең башкарак бераз, чөнки менә э, җыр языла, мин Артурга тыңлатам, Артур, Артурның фикере белән минем фикер туры килә. Әйе, бу җыр безгә бара дип уйлыйбыз. Менә әлеге көнгә язылган биш җырыбыз да, биш дуэтыбыз да шулай язылды, шулай бит? Җырларны яза Гүзәлия, җибәрә миңа. Җибәрә дә, яхшы мин әйтәм, әйбәт. Монысы да яхшы мин әйтәм. Әмма ләкин теге минем күңелемә яткан җырны Гүзәлия мин әйтәм, кешегә генә бирә күрмә мин әйтәм, икәү җырлыйк бу җырны. Сезгә э, русча әйткәндә выгодныдыр, әйме, Артур Гүзәлия белән хезмәттәшлек итү? Җырны сатып алырга кирәкмидер, бергә дуэт итеп җырлагач. Сорау булды бу, миңа ошый бу сорау. Менә ул яклап, чөнки э, һәрбер җыр хәзер теге ничек дип әйтим инде, җырлар бик кыйбат. Сүзе дә кыйбат, көе дә кыйбат, аранжировкасы тагы да кыйбатрак. Бу яклап ничегрәк мәсьәләләр чишелә? Сорауга мин җавап бирим, коткарыйм инде Артурны мондый четерекле сораудан. Беләсезме, без Артур да, мин дә бик расчетливый кешеләр. Бу дуэт безгә икебезгә дә бик, ничек дип әйтим, файдалы дуэт. Яратыплар яшәрмен язларда, Яратыплар синең назларда, Яратыплар сандугачың булып, Яратыплар. Өченче ел рәттән шушы проектыбыз бара. Йолдызлар вакыты тапшыруы тәкъдим итә Ел җыры бит инде. Менә шундый дәррәү халык җыелышып килә, Аллага шөкер. Әлбәттә, командабыз кечкенә. 5-6 кешедән генә тора. Э, яңа тапшырулар атна саен чыгарабыз бит инде, Роза, син дә атна саен чыгарасың, мин дә чыгарам атна саен. Э, яңа клиплар тәкъдим итәбез, яңа эфирлар. Э, гомумән, менә безнең тамашачыларыбызның күңелен күрергә дип талпынып, талпынып, җаныбызны биреп эшлибез. Рәхмәт, рәхмәт безнең тамашачыларыбызга безнең белән бергә булганы өчен. Э, Туган тел телеканалын караганнары өчен, концертларга йөргәннәре өчен. Гомумән, э, моңлы шундый безнең халык моңлы бит инде, моңлы җанлы, э, җырлар яратканнары өчен рәхмәт, чиксез рәхмәтлемен. Рәхмәт сиңа да, Роза, рәхмәт. Җиңел түгел. Җиңел түгел, атна саен тапшыру чыгарабыз. Әлбәттә, шулай талпынып, ашкынып сезнең белән очрашуларны көтәбез. Рәхмәт. Гомер үтә еллар менән бергә Аксарыңа инең карамай Йөрәк кенә һаман ярһып тибә. Мин монда фойеда Раилне эзләп йөрим, әйтәм, кайдадыр юк булды сәхнә артыннан дип, ә ул инде киенгән, җыенган, бүләкләрен тоткан, кайтыр юлга чыккан. Бәйрәм белән сине, Раил. Рәхмәт, рәхмәт, Һөзелә байрамына итеп килгән. Рәхмәт. Син шундый өлгерсең, җитезсең, син э, җырларны да шулай тиз иҗат итәсең. Ул менә бүгенге кебек тиз генә чыгышын ясады, шул вакытта киенеп тә өлгергән. Бен э, просто бүгенге э, көн шундай э, улымның, бәләкәй улымның туган көне. Бүген? Әйе, өйдә байрам бара, шуга теге өлгереп тегендә дә, монда да өлгерергә кирәк дип, шуга шәп-шәп кенә Килеп, үземнең яраткан тамашачылар белән күрешеп, менә туган телнең тамашачылары белән бик шат, шат булдым. Бик тә гадәттәгечә дәртле, ихлас, дәрәү шоу әзерләгәннәр туган телдәр. Әйтеп килә, зур рәхмәт оештыручыларга. Һәрвакытта шулай итеп безнең тамашачылар куанып яшәһеннәр ошындай безнең матур сараларга. Амин, амин, шулай булсын. Бүген инде безнең басым ясау җырлар темасына ничә кем нинди ничә җыр иҗат иткән әйме? Син дә шулай ук безнең композитор бит инде, әй бит, Раил? Ну, әйе. Ну, әйе дип ну, көйләр язасың бит инде. Ә сүзләр язасыңмы әле? Көйләр, аранжировкалар һәм дә, ну, шигырьләрне бик тә һирәк язам. Чөнки аның өчен вакыт кәрәк дип уйлыйм, чөнки Ну, бүгенге көндә бик танылган шагыйрьләр белән эшләйбез. Аларның һүзләре, алар профессиональ кешеләр, матур итеп иҗат итәләр. Һәм дә мин аларга бик тә рәхмәтлемен. Аларның җырларын һәрвакытта җырлабыз. Үзебез дә җырлайбыз һәм дә инде башка-башка артистларыбызга җырларга, җырчыларга бүләк итәбез. Раил Өметбаевның бүгенгесе көндә Үзеңнең фикеренчә, нинди иң көчле мега хит җырым дип кайсы җырыңны әйтә аласың? Минең бүгенге көндә нинди җырым хит дип аны әйтә алмаймын. Чөнки ниндидер концертта шуны һорайлар, ниндидер концертта буны һорайлар. Минем уйлавымча, хит җыр юктыр дип уйлыйм, наверное, шулайдыр. Раил Өметбаевның Әле хит җыры тумаган. Үземнең именно менә, ну, бар популяр җырлар репертуарда, үземнең менә бөтә җырлар ул Ал сәскәләр, Нәҗип Юлдашбаевның җыры инде, мин аны башкарам. Кояшым, көнбагышым башкарыйлар, Атай дигән җырны һырлыйлар, Әсәйгәләр багышланган җырлар бар. Һәм әлбәттә, менә бүгенге көндә бик яңа җырлар күп. Минем гомумән быелгы ел яңа җырларга бик бай. Һәм дә яңа еллар өстендә нык тырышып эшләй башладык, Аллага шөкер. Бүгенге көндә яңа альбом бөтенләй әзер. Һәм дә киләһе елга, Алла бирһә, менә шушы үзебезнең мәдәният йортыбызда зур концерт оештырырга Алла бирһә ният бар. Бөтә үземнең яраткан тамашаларымны чакырам, көтеп калам. Һәм дә инде шулай ук үземнең шоуымны әзерләргә Өметләнәбез. Ел җыры 2023-24 тантанасы үзенчәлекле көтелмәгән дуэт чыгышларга бай булып чыкты, дусларым. Әлегесе вакытта сәхнәдә Нәфкать Нигъмәтуллин һәм Азалия үзләренең матур дуэтларын башкаралар. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым елый, кайгылар ерак кала. Нәфкать абый Нигъмәтуллин, котлыйбыз сезне тәүге дипломыгыз белән. Безнең Туган тел телеканалының Ел чоры 2023-24 тантанасында күрүебезгә шатбыз. Бәйрәм белән сезне! Рәхмәт. Сезне дә шулай ук. Нәфкать абый, ничә ел инде сез хәзер сәхнәдә? 40 елга якын инде, 40 ел инде. 40 елга якын. 30 ел менә инде мин. Алла бирсә, менә 3 мартта безнең инде үзебезнең сольный концертыбыз булачак, шуңа күрә. Язның беренче көннәренә һәрвакытта Башкортстан Уфа тамашачы белән очрашуларыбыз. Һәм шатланып киләбез, дулкынланып киләбез. Гомумән, Нәфкать абый, менә сезнең өчен җырлау нәрсә ул? Нәрсә бирә ул сезнең күңелегезгә җыр? Җыр багышлау кешеләргә, гомумән, концертларда чыгыш ясаулар. Кайбер кешеләр инде җырлап кына йөри инде ул дип әйтүчеләр дә бар инде. Бу бик авыр хезмәт инде бу җыр. Менә мин инде үзем балачактан җырларга яраткач, беркайчан да үземне җырчы булыр дип уйламадым. Менә язмыш мине халык сәхнәгә чыгарды. Менә шуңа күрә әле мине халык көтә күп җирләрдә, шуңа күрә әле җырлыйм әле. Әлегесе елларда менә җырлау шулай ук сезнең күңелегезгә илһам, дәрт, көч бирәме? Менә иҗат итәргә. Ну, авыр гастрольдән йөреп кайтканнан соң бер-ике атна ял иткәч инде ничектер тагы да яңадан күңел сәхнәгә тарта, халык янына, тамашачы янына тарта. Шуңа күрә әле күпме көчемнән килә, мин әле җырлаячакмын дип. Ә менә сезнең инде халык күңеленә үтеп кергән элекке җырларыгызны күбрәк сез э, программаларыгызга туплыйсызмы? Әллә инде яңа җырлар өстендә дә эш алып барасызмы? Әлбәттә, мин күбрәк инде ретро җырларда җырланачак. Быелгы концертта үземнең элек беренче иҗат юлларына җырланган җырлар һәм инде, әлбәттә, яңа җырлар да булачак. Ә менә шушындый һәрвакыт халык мәхәббәтен саклап кала алырлык җырчы булыр өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Гомумән, тормышта нинди булырга кирәк ул, Нәфкать абый? Гади булырга кирәк. Йолдыз чире булырга тиеш түгел. Чын җырчы булам дисәң, ул нәрсә бөтенләй булырга тиеш. Ул бер җырчы өчен бик хас әйбер түгел. Халыкны яратырга кирәк, тамашачыны яратырга кирәк. Менә сез шундый һәрвакыт тынычсыз, Нәфкать абый. Сәхнә артында да, сәхнәдә дә сезнең җырларыгыз да тыныч, әйме? Сез чынлап та тормышта менә, тормышта да шундый тынычмы? Тыныч кеше мин, әйе. Кайсы артистларны сорама, мин тиз кызам, тиз сүнәм диләр. Ә сездә кызу дигән шундый сыйфатыгыз бармы? Кызу дигән ул теге нервын ишеткән чаклар була инде ул әзрәк теге гел тормыш бит без теләгәнчә генә бармый, төрле вакытлар була. Шуңа күрә ну, ул вакыт Сез тиз үзегезне үзегез кулга ала торган кешеләрнең берседер дип уйлыйм инде мин. Кирәк инде, әйе, әлбәттә. Алай теге ничектер кызып китеп кенә эшләр алга җибәреп булмый. Ине көткән язлар үтте инде, Адашкан бит безнең мәхәббәт. Туган тел телеканалыбызның Җырым сиңа кадерлем тапшыруының башкорт телендәге алып баручысы, бик танылган популяр безнең җырчыбыз, шулай ук бүгенге концертның алып баручысы Альбина Килдиярова. Хәерле кичләр! Хәерле сәгатьтә, Розочка. Сине котлыйм, шундый да зур җаваплы эш башкардың, әйме, үзең җырладың, үзең алып бардың. Әле тагын, дуслар, сер итеп кенә әйтәм, менә бу аның күлмәкләре, әле монсы әле аның җыйнаграк. Беренче бүлектәге күлмәге, ай, үзе киң, үзе авыр. Анда тагын өстәлә 15 сантиметрлык биек үкчә. Менә шушыларның барысын да җиңеп чыкты Альбина. Молодец, рәхмәт сиңа. Син тамашачыларга матурлык бүләк итәм дисәң, Альбинага гына куш инде. Үзең нинди хисләр кичерәсең бүгенге тамашадан соң? Бүген инде шул хәтлем тамашасының бик шәплеге э, аптыратты. Менә ысынлап да бик бөтен кунакларыбызны нык яхшы каршы алдылар. Барына да зур рәхмәт. Һәм инде ысынлап та э, сәхнәгә чыккан һаен башта тулкынланаһың бит инде, шуннан инде халыктың ниндидер энергетикасына кереп киткәч, уже рәхәт, үзеңнең кешеләр арасында э, бик Яваплы эш алып баруы шундый рәхәт икән ул. Шуңа ла, хөрмәтле дуслар, э, зур рәхмәт безнең йырларыбызны баһалаганыгыз өчен, безнең йырларыбызны э, халык күтәргәнегез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Бергә булайык, бердәм булайык, Туган тел телеканалының Алла бирһә юбилеенда күрешергә булсын апрельдә. Безнең бик зәвыклы кунакларыбыз, Казан кунаклары. Ул инде Марат Галимов һәм Ленара Батталова. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез. Без инде әгәр дә белми торган тамашачылар булса, аңлатып китәбез. Алар гаилә, алар гаиләле дуэт. Шулай бит, Марат? Ник, ник Галимовлар түгел соң? Хатын никтер фамилияне аласы килмәде сәхнәгә. Паспортта бар аның фамилиясе минем, конечно. Но сәхнәгә алмады. Батталова буласы килеп калып, килеп калып, калып каласы калды. Аны тамашачы шулай таныганга күрә алыштырасы килмәгәндер инде Ленара, бит? Безнең гаиләдә малайлар юк, кызлар гына, шуңа күрә мин Батталова дигән фамилияне калдырырга булдым. Һәм Маратның э, хисләренә караганда, ул бик килешеп кенә риза булган. Менә мин карап торам да инде, әйме, гаиләдә кемдер э, композитор я автор булса, бу теге выгодный бизнес кебек, әйме, җыр сатып аласы юк, әйме. Әле Бахлар семьясы белән дә эшләгәндә Гүзәл шулхәтлек, эй, Илназ ди, иҗат иткәч ди, акча түлисе юк кемгәдер ди. Чын, без ничек бар шулай сөйлибез инде. Шулай бит, әйме, Ленара, выгодно. Шулай акча гаиләдән китми, чөнки безнең өйдә үзебезнең композитор. Композитор һәм бит әле ул көчле итеп аранжировкалар да яза, белүемчә. Аранжировка мин ясамыйм, э, мин җырлар гына иҗат итәм. Э, менә хатыным да берничә җырымны алды. Э, Бушка. Бушка да. Шуңа йөрәк әрни. Мишәр булгач шулайрак ул. Ул шаяру, әлбәттә инде. Маратны нинди халәттә калдырырга кирәк? Ул матур итеп, уңышлы, шундый эчтәлекле җыр, иҗат җимеше булдырсын өчен, Ленара. Мин көн саен аны төрттерәм һәм без аның белән бик еш талашабыз. Аннары утыра да җыр яза. Менә мин аның музасы. Нервысын ашасам, ул шул ук көнне берничә хит яза. Сезне кыздырырга кирәкмени, Марат? Кыздыралар, әйе. Юк, кызгаем. Менә иҗат кешеләре алар шулхәтлек матур яклары белән сәерләр. Без беребез дә нормальный кеше түгел, на самом деле. Әй, шулай бит инде. Шулай, дөрестән дә шулай бит инде. Особенно хатын-кызлар. Э, иҗат кешесенә аңа иҗат җимешен иҗат итер өчен я шатлык э, вибрациясендә булырга кирәк, я нык төшеп китергә кирәк. Әйме икесендә дә көчле җыр, ике халәттә дә көчле җыр иҗат ителә диләр. Бу дөресме, Марат? Дөрес, дөрес, дөрес. Кайвакыт онытылып та китәсең, теге бер-ике атна якында килмисең. Ну, менә ничек тә шулай эшли ул. Ниндидер этәргеч булса, була. Якынча аена ничә җыр иҗат ителә? Ну, төрлечә була инде. Елына где-то бер 100 җыр языла примерно. Елына 100 җыр. Димәк, бүгенгесе көндә сезнең күңел дәфтәрегездә э, ничә җыр барлыгын үзегез беләсез, Марат? Ну, где-то бер 300 дән артты инде җырларым. Ну, шулай ук җырларны минем артистлар җырлый инде. Почти бөтен артистлар җырлый башлады. Аллага шөкер, скоро ишетәчәксез. Сез сүзләр язасыз, шулай бит? Только көйләр генә, ә сүз сүз язырга әле теләк. Язам мин, но бик сирәк языла. Менә бүген башкарасы җырның сүзләрен Гөр-гөр яшибез җырының сүзләрен мин яздым, бик әдәпле, бик катлаулы, эчтәлекле текст булып чыкты. Гөр-гөр, гөр-гөр, гөр-гөрләшеп яшибез җырлап бергә. Күрдегезме, нинди зур мәгънә бу сүзләрдә? Әйтергә кирәк, Ленара, менә нәкъ шушындый җырлар хәзер тамашачыларга ничектер отышлы кереп китә. Әйме, кыска гына, ниндидер ритмлы. Замана шундый. Кеше кушылып җырлый торган җыр булгач, ул шәп җыр. Авыррак булса, каядыр анда югары ноталарны алырлык булгач, кеше җырлый алмый. Мондый җыр диләр инде. Менә шулайрак җиңел җырлар кирәк кешегә. Дөрестән дә бу җырны халык яратты. Менә шул гөр-гөрне сорап, бөтен җирдә кая барсаң да сорыйлар. Юбилей булсынмы, туйлар булсынмы, берәр мәҗлес булсынмы, концерт булсынмы, ул җырны калдырмаска тырышабыз, чөнки халык сорый. Бүген дә ул җырны без башкарачакбыз, Алла бирсә. Иҗади гаилә, әйме? Э, бу сорауны инде сезгә мең тапкыр бирсәләр дә, алай да менә иҗатта да, өйдә дә бергә булу авырмы? Уйлап куймыйсызмы, икегез ике өлкәдә эшләүче кешеләр булсагыз, башка төрлерәк булыр иде безнең тормыш дип? Әйтимме, э, дөрес менә дөрес, чын дөресен әйтәм. Бу безнең телевидениегә беренче тапкыр бирә торган интервью, шуңа күрә бу сорау беренче тапкыр яңгырый безнең өчен. Э, миңа рәхәт хатын белән. Эштә дә, правда, менә ачуым чыга, костюмын ташып йөрергә кирәк концертларга йөргән. Ә сезгә нинди уңай һәм тискәре яклары, Ленара? Әйтте инде тутырып, ләкин без беренче тапкыр монда дип утырасың. Э, чынлап та ул көне-төне студиядә, мин көне-төне эштә оештыручы буларак. Шуңа күрә безгә ул э, менә шулай бергә эшләү комачауламый. Чөнки без көннәр буена бер-беребезне күрмибез, менә шулай концертта очрашабыз дигән сыман. Бик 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 шәп. Сагынып яши ятам. Әйе, шулайрак. Димәк, э, ярый. Мин шатланам, бу бит инде хатын-кызга ир-аттан, ир-аттан хатын, ир-атка хатын-кыздан бераз гына аерым да булырга кирәк. Ресурс туплар өчен, көч туплар өчен. Ну, безгә инде хатын-кызлар, аларны белмим. Шундый итеп карап куйды Марат Ленарага. Я кобра туктап тор әле, нишләп мин кобра бит, мин ни түгел. Мин аны сәхнәгә чыгарам, минем яраткан кобрам дип чыгарам сәхнәгә. Хатын-кызлар возмущаться итә, но этот ир-атлар мине поддерживать итә. Нормально. Кобра белән тормыш нормально. Минем еш кына ир-атлардан шундый сүзне ишеткәнем бар. Минем кобрам дип, әйме? Но безгә шулай булырга кирәк. Кирәк чакта кобра да була белергә кирәк. Ленара килешерәм. Кирәк чакта ди, песекәй. Йомшак песекәй дә булырга кирәк. Без шулай булганда сез бәхетле һәм матур иҗат җимешләрегез белән дә сөендерә торган шундый уңышлы ир-атлар булырсыз. Шулай бит, Ленара? Әйе, әлбәттә шулай. Бик кызыклы дуэт булып чыкты әле. Болар белән сөйләшәсе килә. Э, тагы да дәвам итәсе килә. Ә әлегә инде без уңышлар телибез аларга. Сезгә матур ял сәгатьләре, дуслар. Туган телдә ел җыры. Күрешербез. Кайт син, әйдә, кайт син, һич тә тынма. Кичердем мин сине күптәннән. Алкышлый, алкышлый, тамашачыларга кушылып, мин дә инде репортажны дәвам итәм, дусларым. Вадим Захаров, безнең яраткан җырчыбыз, чын җырчы, моңлы җырчы. Татарстанның халык артисты әлеге мизгелләрдә үзенең чыгышы белән дәррәү залны куптара. От души! Вадим Захаров, Татарстан Республикасының халык артисты, әле шундый да матур итеп чыгышы белән залны чак басып алкышламадылар, Вадим. Әйе, миңа бик ошады. Миңа гомумән ошый Уфада тамашачылар, Башкортстандагы. Ә ни, менә ничек уйлыйсың син үзең, нигә сине шул хәтле нык яраталар икән ул тамашачылар? Мин аларны яратам, шуңа күрә яраталар алар. Барса да яратып чыгалар да соң инде җырларга. Менә сез чыксагыз инде, эй, тамашачылар нишләргә белми инде. Шул менә, белмим, ниндидер үзенчәлекле энергетикагыз бардыр инде сезнең. Мин аны әйтә алмыйм инде, теге менә мин шундый, мин мондый дип, тамашачы үзе сизә икән, үзе теге үзе күрә икән нинди кеше икәнне, нинди җырчы икәнне күрә. Мин алар өчен җавап бирә алмыйм, рәхмәт кенә әйтә алам. Вадим Захаровка шундый сорау бирсәләр, әйме таныш булмаган кеше, син ниндирәк кеше ул, өч сүз белән үзеңне тасвирла дип, сез ничек итеп үзегезне ачыклап бирер идегез икән, Вадим? Мин э, кайгыртучан, гади һәм бүген радиодан да сораганнар инде, ниндидер матур сүз әйттем инде, үзем турында истә калмады. Истә калмагач, сез аны чын күңелдән әйтмәдегез микән әллә? Чын күңелдән, ну. Үзегезне мактарга гомумән яратасызмы? Мин мактаганнарны да яратмыйм, мактарга да яратмыйм. Яратмадым да. Мин ничектер алай мактанып йөргән булмады. Ә менә сезне менә ничек тоя кеше, әйме, шулай сезгә җылы сүзләрен әйтәсе килсә, мактыйсы килсә, сез бит инде каршы түгелдер, Вадим? Каршы түгел, мин аны ничектер авыр кичерәм ул әйберне. Уңайсызланасыз, ояласыздыр инде. Ә нәрсә, э, нинди вакыйгалар, нинди мизгелләр Вадим Захаровның күңелен күтәрә икән тормышта? Тынычлык һәм ясалма булмау. Менә шул. Күңелегезне күтәрәме? Менә сезгә шуларның кәефегез күтәреләме? Тыныч булса һәм кешеләр сезнең янәшәгездә чын булсалар, шулай бит? Менә шушы ике нәрсә генә кирәк, белсәгез, дуслар. И, шушы ике әйбер булса, Вадим Захаров һәрвакыт көләч, матур һәм инде моңлы булып калачак. Дөрес әйттемме? Әйе, чыннан да дөрес. Сайлама сәскәләрне, мин динең һөйгәндә бер. Өзгәләмә үзәгемне, ул һиңа сәскә түгел. Ел җыры 2023-24 тантанасы әйтеп киткәнебезчә бик үзенчәлекле номерларга, дуэтларга, хәтта ки триоларга бай булып чыкты. Сезнең каршыгызда легендар Ан төркеме һәм инде Саҗидә Игебаева. Алар бүген шундый матур трио башкардылар. Гомумән, бу трионың туган көне, туган мизгеле, идея авторы кем булды, кайчан булды бу? Был булды элекке ел, ике ел элек. Моның авторы Саҗидә. Саҗидә, сез тәкъдим ясадыгыз Ан төркеменә бергә матур иҗат җимеше Әйдәгез әле, тудырыйк дипме? Ул 2020 ел ине. Һәм монда мин Юлдаш йыры конкурсында катнаштым. Һәм ан төркеме белән чыгыш ясарга булдык. Әмма ләкин дөньяда эпидемияләр булды һәм был номер был номерды эшләмәдек. Ә адаг инде бергә яздырылган йырды чыгарырга булдык. Кыенмы егетләр белән эшләве, Саҗидә? Юк. Ан төркеме белән миңа эшләве бик рәхәт. Бик бик җиңел рәхәт. Чөнки алар мине шундай принцесса һымак итеп алып йөриләр. Әйе. Сезгә Саҗидә белән шулай ук уңайлы булды иҗат итү, шулай бит? Юк, улай җиңел генә түгел, юк. Менә серләр ачыла, дуслар. Хатын-кызга белән җиңел булмай. Ул таләпчәнрәктер, шулай бит? Юк. Талапчанлык кирәк, һәр иҗат кеше улай булырга тиеш, ләкин без һәрвакыт бер-беребезне аңлап эшлибез. Әле киләчәктә тагын яңа иҗат җимешләре булдырырга тырышасызмы, уйлыйсызмы? Уйлайбыз, ну, Сәҗидәдән тора. Әгәр дә уйлап тапса эшләйбез. Без сезгә уңышлар телибез. Илһамнар килеп торсын сезнең күңелләрегезгә. Рәхмәт. Безнең ел җыры проектында уйландыра торган көчле җырларын да алып килгәннәр. Танылган, популяр, яраткан җырчыларыбыз әлегесе мизгелләрдә Татарстан Республикасының ат казанган артисты Ләйсән Гыймаева шундый да матур, көчле җыр башкара. Бөтен зал тамашачы рәхәтләнеп хәйран калып тыңлап тора. Рәхмәт сезгә, безнең җырчыларыбыз. Тамашачыларның күңелләренә үтеп керерлек җырларыгыз өчен һәм шундый да матур, оста башкаруларыгыз өчен. Бәхет таңым үзгәрттең син дөньяларын, Канатланып очты күктә хыялларым. Татарстан Республикасының атказанган артисты, яраткан җырчыбыз Ләйсән Гыймаева сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр, Ләйсән. Хәерле кичләр, Роза. Хәерле кич, Туган тел каналын караучылар. Рәхмәт, рәхмәт. Сез инде аптырамагыз, кая микән э, Булат дип. Булат инде бүген күреп киткәнегезчә безнең концертны алып бара. Ләйсән, менә сез гомумән иҗатта ничә ел инде? Иҗатта инде 20 ел, 20 ел бар инде. Әйе, чөнки менә 2003 елда яшьлегем чишмәләре белән килеп кердем бит инде. Шуннан санасаң, шулай була инде. Әйе, бүген инде безнең теге Ел җыры номинациясе булгач, шуңа күрә безнең бүген сораулар да шул җырларга, иҗатка кагылышы күбрәк була инде. Сезне чынлап та халыкка таныткан Җыр ул Яшьлегем чишмәләре. Ә анардан соң кайсы җырларыгыз менә сезне күтәрде дип әйтә аласыз? Бу җырдан соң инде безнең дуэтларыбыз да бит инде популярлашты тамашачы каршында. Ул да булса 2010 елда без Булат белән иң беренче дуэт яздырдык, иң беренче дуэтыбызны яздырдык, Җаныкаем, җанашым диеп. Аны шулай ук күтәреп алдылар инде. Соңгы елларда шулай ук Рәхәт яшәргә дөньяда дигән җырны бик күп безнең дуэтларыбыз. Берсен теге берсен алып икенчесен куеп булмый. Менә ә бүгенге концертта без э, шулай ук өр-яңа дуэтны э, Илдус Давлянов иҗат иткән Гади мәхәббәт түгел дигән дуэтыбызны тәкъдим иттек халыкка, тамашачыга. Гомумән, менә Булат белән дуэтлар яздыра башларга кирәк икәнлеген сезгә киңәш иттеләрме? Продюсер кебек кешеләрме? Үзегезнең күңелегезнең таләпләре булдымы бу? Ничек барлыкка килде бу сезнең дуэтыгыз? Беләсең, вакыты җиткәндер дип уйлыйм инде мин. Чөнки әле без аның белән дуэт буларак э, җырлый башлаган вакытта э, татар эстрадасында, башкорт эстрадасында әле парлы җырчылар ул хәтле күп түгел иде хәзерге вакыттагы э, кебек. Шуңа күрә инде теге ул вакытта ничектер бер яңалык булып инде тамашачы күтәреп тә алгандыр. Дуэт җырчылар безнең бик күп, һәрберсе үзенчәлекле, бик матур җырлары бар, әйе, бик матур җырлары бар һәрберсенең. Шуңа күрә бу бары тик плюс кынадыр. Әлбәттә, бу сезнең әйе, гаиләгезне гаилә буларак, дуэт буларак, әйе, артистлар буларак, җырчылар буларак тагы да ачып җибәрүче бер там бер направление дип русча әйтеп була инде, шундый бер юл, юнәлеш булып китте. Ул сезне тагы да танытты, якынайтты тамашачылар белән. Бүгенгесе көндә ничә дуэт җырыгыз бар, беләсезме саны буенча? Юк, юк. Дөресен генә әйткәндә. Берсе дә санап утырмый, әйбәт иҗади кешеләренә бу хас түгел чынлап та санап утыру. Иң иҗади кешесе, иҗат кешесе математика белән дус түгел бит инде. Шулай шул. Ә озак яздырыламы менә җыр яздыру процессы озак барамы сезнең гаиләдә дуэт җырлары? Әйе, бик озак, чөнки без ничектер эзләнәбез озак, тема эзлибез. Мәсәлән, 85 тулганда дигән җыр гына бер ярты ел иҗат ителде. Без аның сүзләрен Гөлүсә Шахбанны инде тинтерәтеп бетердек дисәм дә дөрес булыр, чөнки нәкъ менә безгә күңелгә ошаган сүзләрне теге алыштырасың, анарсын тагын яздырасың. Шулай яз инде, зинхар өчен Гөлүсә дип ялындык инде. Анарсын бер Бер композиторга биреп карадык, ошамады. Икенче композиторныкы ошады. Шулай иттереп менә вакыт үтә, җыр иҗат. иткән, яхшы җыр иҗат ителгәнче. Шулай, шулай, бик күп вакыт, бик күп чыгымнар, бик күп э, физик яклап та, әмма э, матди яклап та чыгымнар таләп итә. Гомумән, ниндидер бер генә җыр чыгарыр өчен дә 3-2 минутлык бит инде ул, вакыты буенча да. Ә бүгенгесе көндә иң кыйммәтле клибыгыз кайсы клип дип шутлыйсыз, Ләйсән? Так, мин инде алай теге бәяләрне әйтеп сөйләшергә яратмыйм, дөресен генә әйткәндә, ул тамашачыга барыбер ниндидер бер сер булып калырга тиеш. Күлмәк бәяләрендә, клип бәяләрендә. Ләкин шул клипларның иң кыйммәтлесен алсак, Матур сүзләр дуэтына, бу төшерелде 2014 елда. Горнолыжкада. Горнолыжка үзеннән үзе бит инде ул бик кыйммәтле әйе, спорт төре дип әйтимме соң инде. Без анда тренер белән таудан шуырга өйрәндек, костюмнар алдык махсус инде, чаңгылар алдык. Шул иң кыйммәтлесе шул булгандыр дип уйлыйм мин. Ә хәзер инде сезнең менә шушы көннәрдә булган вакыйгаларыгызга да тукталып үтми мөмкин түгел. Безнең бит инде Булатка 18 18 яшь тулды дип әйтик әле, әйме? Ирләрнекен әйтергә була. Ирләрнекен әйтергә була инде. 45 яшь тулды безнең Булат Байрамов. Кем аңа 45 яшь бирә? Кем бирә? Кем бирә? Шуңа күрә үзем дә мин чынлап менә социаль челтәрләрдә күреп аптырап куйдым. Әйе, аптырап куйдым чынлап та. Ничектер менә шулай ул яшьне биреп булмый. Иң мөһиме күңелендә яшьлек булсын. Бу э, бәйрәмдә чыгыш ясаучылар буларак сез артистлар бит инде, сез бер, беренче тапкыр булмаса да, тәүге тапкыр шундый хәл белән юлыктыгыз. Сез үзегез оештырдыгыз бәйрәмне, шулай бит? Банкет формасында. Туган көннеме? Туган көнне, әйе. Әйе, туган көнне инде без э, гел дә уйламаган идек үткәрербез дип. Ничектер шулай бер атна эчендә генә э, уйладык та, туганнар, э, иң якын аралашкан дуслар гына булды анда, кеше э, там кунаклар күп булмады. Шулай узкий круг дип әйтик инде русча, шундый узкий кругта гына үткәрдек. Һәм сезнең гаиләгездән бүләк Булат Бәйрәмовка сер булмаса? Кызлар инде ала аңа әтиләренә җыр яздылар. Бу җырны 10 ел элек аның 35 яшьлек туган көненә олы кызларыбыз гына җырлаган иде, Әтием кадерлем дигән. Мин инде аны сюрприз буларак җырын, сүзләрен яздырып, көен, аранжировкалар эшләтеп, сюрприз булган иде. Ә бу юлы инде өчәүләшеп җырладылар. Һәм кечкенә кызыбыз да кушылды һәм инде үзләре видеолар ясаганнар, монтажлар ясап, бик әтиләрнең күңелләре күңеле булды инде. Бик сөенечле хәл. Гомумән, Булат ул нечкә күңеллеме? Менә аны елату, шундый менә күңел кылларын тибрәтү авыр биреләме? Дөресен генә әйткәндә, елат елаганын бер-ике тапкыр гына хәтерлим мин аны. Ул теге бик күңеленә бик теге якын кешеләрен югалткан вакытта булды инде ул, әйме. Ә болай нечкә күңелле, әлбәттә. Нечкә күңелле. Ул үзе бит инде теге бәйрәмнәр оештыра бит инде ул. Бөтен нәрсәне энәсеннән җебенә хәтле уйлый. Шуңа күрә кешенең, кунакларның һәрберсенең күңеленә үтеп керердәй сүзләр табып, һәрберсенә подход табып, менә ул шундыйрак кеше. Аңа менә берәр эш кушса, ул үзенә берәр план куя икән, ул аны 150 процентка эшләп чыга торган кеше ул. Чабабыз, ярсыйбыз, Танга юк җаннарга. Кая соң чабабыз, Кем кушкан чабарга? Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Котлыйбыз сезне тәүге дипломыгыз һәм чәчәк гөлләмәләрегез белән. Ничәнче дипломыгыз дип сорасам, инде бу уңайсыз сорау булыр, шулай бит, Рәсим абый. Сезнең иҗат тормышында бихисап торалар. Беренчедән рәхмәт котлавыгыз өчен. Ә, мин үзем дә чынлап торып әле утырып санаганым юк. Но бераз гына инде ниндидер нәтиҗә ясадым бу юбилей концерты булгач. 50 яшьлек иҗатка 25 елдан артык бит инде гомер узган. Мондый дипломнар байтак күп җыелды. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, чөнки бу синең эшләгән эшеңә нәтиҗә. Әйләнеп карарга мөмкинлегең бар, эшләгән эшең бар, алда әле өметең бар дигән сүз бу яшь. Э, алга таба да шушындый матур дипломнар күп булсын. Халыкка әле җырларыбыз белән хезмәт итәргә язсын. Халыкны сөендереп яшәргә язсын һәм бергә-бергә без Туган тел каналы белән матур иттереп сөенеп яшәргә язсын. Бер-беребезнең уңышларга сөенеп яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Ә бүгенгесе көндә Рәсим Низамов өчен аңа иң зур үсеш, аңа иң зур этәргеч, илһам, киләчәктә иҗат итәргә бүләк иткән җырыгыз дип сез кайсы җырыгызны һәм ничәнче елгы программагызны атар идегез? Инде аны ничек кенә әле бүген концерт барышында да. алып баручылар әйтеп китте. Ничек кенә сүксәләр дә, ничек кенә аны ул җыр нинди икән дип әйтсәң дә, бу җыр кайнар арасындагы җыры бар, минем җыр инде ул. Аны берничек тә алып атып та, сүгеп тә булмый, ул чөнки ул мине таныткан җыр тамашачыга. Э, аннан соң инде бик байтак 300 дән артык җыр язылган икән, менә быел нәтиҗә ясалды күпмедер. Мин әйтә алмыйм, менә шушы җыр яхшырак та, бусы начаррак та дип. Һәрбер җыр миңа кадерле. Ул чөнки һәрберсе үзем тудырган җырлар ул. Җырчы ның үз җыры үзе тудырган җыры булырга тиеш. Кабатлап җырлау инде бүгенгесе көндә ниндидер бер модага да кереп киттеме? Мин ул әйбергә э, ул әйбер яклы түгел, дөресен генә әйткәндә. Җырчының төп йөзен күрсәткән әйберсе аның җыры, үзе тудырган җыры. Сез әле үзегез иҗат итә башламадыгызмы, Рәсим абый? Һәр кеше җырчы җырларга тиеш, биюче биергә тиеш, композитор көй язарга тиеш, шагыйрь шигырь язарга тиеш дим. Һәр эшнең төп бер профессионал булырга тиеш. Һәрбер эштә профессионал булырга тиеш. Ул теге бөтен эшкә дә ярыла башласаң, синең профессионалың да калмый, синең нәтиҗәң дә шуның гына хәтле була торгандыр. Килешәм сезнең белән. Бүгенгесе көндә сезгә иҗат итү гомумән җиңел биреләме? Иҗат итү мин теге авырлык белән бирелә дип әйтмим. Иҗат итү ул күңел халәтеннән тора торган әйбер. Төрле вакыт була, сүз дә юк. Ләкин иҗат бөтенләй икенче дөньяга алып кереп китә ул. Тормыштагы дөньядан аерыласың. Сәхнәгә чыгу белән, тамашачы белән аралашу менә шушы киресенчә ниндидер илһам алып яңадан иҗат итә башлыйсың. Чыгышлардан менә концертлардан соң ул менә шушындый бер рәхәтлек аласың барыбер. Тамашачыларның алкышлары тагы да дәртләндереп җибәрә. Алкышлардан менә яңа җырларны эшләп тамашачының кабул итүен күргәч, яңадан яңа җырларга алынасы килә, яңа җырлар өстендә эшлисең. Ул киресенчә менә берсенә берсе ярдәм итә торган әйбер менә бу. Авыр бирелә дип әйтмим. Тыңлаучы тамашачың булганда, тыңлардай җырың булганда, ул җиңел. Һәркемгә дә газиз як, нигез ташы калган як, тәүге хисем сөюем туган як. Сезнең каршыгызда безнең яраткан җырлы парлы дуэтыбыз Калимуллиннар гаиләсе Идрис абый һәм Гүзәл ханым димен. Сезгә абый димен инде гафу итегез. Бик миңа күңелгә бик әйбәт ята абый. Гүзәлгә Гүзәл ханым гына дип әйтәсе килә. Һәрвакыт яшь, һәрвакыт чибәр. Идрис абый, моның серләре бармы ул? Бу серләре инде теге э, нәрсә диләр, бер-береңдә гармония тапсаң, шул саклап була бер-береңне. Һәрвакыт Шундый матур зәвыклы, зәвык белән киенә. Әйбәт. Әле иҗаттан башка тагын бик төрле матур шөгыльләр белән дә шөгыльләнәсез әле. Сер булып калсынмы, Гүзәл ханым, сөйлибезме? Хәзер инде сер түгел. Мин э, хәзерге көндә магистр нумерология, нумеролог мин хәзер. Шуңа ул минем хобби. Һәм хоббидан әкренләп икенче профессиягә әйләнә. Миңа э, бик хәзер инде теге дорожный карта диләр бит. Менә шундый нумеролог белән яшәгәч, кайда барырга хәзер миңа проблема юк. Э, уңга барсаң да бар, сулга барсаң да шутлайлар. Хәзер үзем кырында нумеролог бит. Ул бит инде һәрбер көнне сәгать ничәдә нәрсә эшләргә ярый, нәрсә ярамый, шуларга хәтлек әйтеп бирә торган специалистлар дибез инде. Идрис абый тыңлыймы соң? Колак саламы ныклап кына? Тыңларга тырыша, конечно, но үзенчә эшли дә куя. Э, э, не бер Безнең бөек шагыйребез Мостай Кәрим абый белән бер очрашуда э, э, әйтә инде, мин Роза апаңны тыңлыйм ди, үземчә эшлим ди. Мин инде шул сүз гомерлеккә истә калган. Кирәк вакытта бер-берегезне ишетә белеп, тыңлый белеп, э, шулай үзегезчә, кирәк вакытта үзегезчә дә эшләп куясыз инде, әйме? Ярый, э, менә ел җыры бит инде бүген шундый проект, әйме, элегрәк бит инде без Песни года, без аны бит инде теге Россия телеканалларында гына күрә идек, ишетә идек, теге карый идек шундый зәвык белән, кызыксыну белән, әйме. Хәзер безнең татар-башкорт эстрадасында да шундый проектлар Туган тел телеканалы оештырды. Ә менә үзегезнең сезнең ел җыры дип кайсы җырыгызны сез атар идегез үз репертуарыгызда? Э, менә инде безнең визитный карточка дип әйтсәң дә була хәзер чын мәгънәсендә. Безнең Сирень бураны Э, бит инде ул э, аны э, әйтергә кирәк, Гүзәлнең апасы язды. Һәм ул безнең инде ниндидер кайда барсак та концертка Сирин буранын сорыйлар. Шуңа инде без бу юлы инде алдык, теге туган якка сагыну булгангамы, ничектер туган як. темасын алдык. Шуңа инде бүген без Рәшит Акъегетнең Рамил дустым, иҗатташ дустым Рамил Чурагуловның сүзләренә язылган Туган як җырын башкардык. Кайчан, кайчан кайтасың инде, кайчан минем сиңа кирәгемне? Дүрт сәгатьлек кызу тамаша, иң көчле тавышлы моңлы җырчыларыбыз. Зәвыклы сәхнә бизәлеше. Әйе, дусларым, ел җыры 2023-24 тантанасы шулай матур, ямьле һәм бик шәп узды. Мин инде үз чиратымда тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең белән киләсе матур очрашуларыма тиклем үзегезне саклагыз, мин сезне яратам һәм инде күңелләрегездә һәрвакыт яшәү дәрте, көче балкып торсын дигән изге теләктә калам. Пока-пока.